Нюрба Куракка литература сылыннария тәрәһиннәр 2 күн тиген быспакка ытылыннылар. Онтан бир аман өскүрәгә үгүз кеһе болгомтотун сеңәритин ыллам. Сихиле Елена Семенова сюжетыгар. Юрба районугар литература сылынар ертерәһин маңнаги күнүгер уран тыллаахтар, иер куттаахтар сәһән тептел түһүлгетинтен иттилер. Үрүләах тәрәһингә саңарылы бутолонка жетигер үгүс ылжыттүмүстә. Десятырхылынан уğraşıla bu tuğla tümsen günler üdürhan alın isten armyaların beşeyetten nurokka tireden gömütün her gebeten uçatta bütün ütüya kerana tabbiyat takıp diyanlı. Тәрәһин 2 күнүгер районнагы аман өс уран тыллаахтар көрәхтәре ытылынна. Дирдер темеләре ара сәрәре сүрүннән кым кахыкка бичәттәмит сахатыйы тула ыстытыялар голгурдулар. Буын төдүс аманыс күрәкте хитигәр һәм балачат бакка хикетенне моны та биһиге улус пут нәлектердән кидиләр күндәдәттән мартан онын бәт һәргәхтек барда дигән ханыбын оны тахамнара үдәвит дигән билетек барабын оны үрәлемдән хакылы өй хана хайдан ниһәре билләр ол курдук хакылы таңаста John in Elbani had a belly cordum. Honante Hakahanata was an Nurbadana Kuska had done Hoktan Erebitan Kereheli Dianun. Буман күрәккә тыл юрактахтары дембол бакка хаспирди саха кехите келен истехтуста хонна самай ото багарарым дембо үйнер көлөне бит осколы үйренәчләре келен истелләре булдырды. Кыттаатчылар бары күрәхтән астымыттарын белейтәтиләр. Манны кабаннахтарәһингә саңа кыттыбыттар элбәгә биллибит үгүскә үйрәннибиттен жолан литература сылгар өссә дә бу курдук көн көрәстәр ытылла туралларгар багасаналар неттиләр. Лина Семенова, Эдгар Николаев, Саха телевидениете, Нюрба.